Тапшыруны дәвам итәбез. Татарстанда изоляция режимы йомшару белән бер рәттән хәрби хезмәткә чакырылыш комиссиясе утырышлары башланды. Искәртеп узабыз, быел коронавирус дип тормыйлар. Чакырылыш үз вакытында һәм тулы күләмдә узачак. Хәзер егетләр медицина тикшерүе үтә. Военкоматта нинди саклык чараларын күрәләр? Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Военкоматка кем генә килмәсен, аның иң беренче булып тән температурасын үлчиләр, хәтта безнең телеканал хезмәткәрләрен дә былай гына уздырмадылар. Пандемия игълан ителгәч, хәрби комиссариатлар булачак солдатлар турында белешмәләрне сырхауханәләрдән сорап алган. Ә хәзер егетләр медицина комиссиясын уза башлады. Хәрби хезмәткә чакырылучылар 7 табибка күренә. Чиратта торганда егетләр бер-берсе арасындагы дистанцияны сакларга тиеш. Рассаживаемся на сиденье с белыми полосками на социальную дистанцию. Табиблар һәм хезмәткәрләр битлекләрдән һәм перчаткалардан ияләшергә туры килә диләр. Шуңа күрә монда уңайсыз дип әйтеп булмый. Барысы да уңайлы һәм бөтенесе дә дөрес итеп эшләнгән дип уйлыйм. Тырышабыз дистанцияны да сакларга, кергән шәпкә аларның барысында дезрастурлар белән кулларын чистарталар инде. Ләкин бүген военкоматка килүчеләр арасында битлек кымашаулык тудыра диючеләр дә бар. Дышать неудобно в маске вообще. Быстро все. То есть я сделал буквально за один день. Хәрби хезмәткә чакыру комиссиясе утырышына килгән белгечләр дә ара калдырып утырган. Бүген 12 егеткә армиягә чакыру кәгазе тапшырдылар. Армияга барасы килә, бит бу минем долг. Кечкенәдә мин баскетбол уйнадым һәм футбол, волейбол. Перчаткалар, маскалар белән кыен түгелме медкомиссия үтәргә? Юк. Мин бөтенесе әйбәт. Потоки призывников. Без элеккеге кебек комиссия узу өчен егетләрне күпләп чакырмыйбыз. Бинада бер юлы хәрби хезмәткә чакырылган 20дән артык кеше булырга тиеш түгел. Татарстанның төп җыелма пунктында егетләрнең барысына да коронавируска тест ясыйлар. Диагноз расланса, андыйларны 15 июльдән соң гына җибәрәләр. Әлбәттә, савыккан очракта гына. Быелгы язгы чакырылышта ватанны сакларга 3000 егет китәргә тиеш. Руслан Хөснетдинов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.